Актаныш районында 17 елда һәр авыл советында благоустройство правилалары утверждаться етелгән. Ул правила негізін, төп негізінде біздің Татарстан Республикасы административ правонарушение кодексы негізінде башкарылып чыгарыла. Һәр кешегә, һәр гражданга Актаныш яшәүче үзләренең ихаталарын, тирә-юньләрен, биналарын һәм йортта яшәүче, ихатада яшәүче хайваннарны карау төп кагыйдәләре куелып киткән. Күп кенә сораулар прилегающий территория безнеке түгел дигән урам территориялары. Бу прилегающий территорияны безнең индивидуаль жилой домда яшәүчеләр генә кагылмый, бу безнең күп фатирларда торучы кешеләргә дә кагыла. Күп фатирларда торучыларның безнең жилой фонд белән управляющий компания управляет. Шуңа күрә управляющий компания от имени собственников жилья договор төзергә тиеш һәм инде күп фатирлы йортның тирә-юнендә үскән 15 сантиметрдан арык булып үскән үләннәрне чабуны тәэмин итәргә тиеш. Индивидуаль жилой домга килгәндә инде бу прилегающий территория безнең юл тирәсендә урнашкан йортларның үз ихата границасыннан башлап юлга хәтлек юл аның прилегающий территориясе булып тора инде. Ягын тирәдә юл булмаган чакта безнең 5 метр капка төбеннән башлап 5 метр кеше үз капка төбен чиста тутырга тиеш. Бу инде кешенең үзеннән торырга тиеш дип уйлыймын. Беренчедән безнең бу противопожарная опасность булып бара. Чапмай үләннәр үсеп утырган җирдә пожар чыгуы мөмкин. Шуңа кеше үз-үзен сакларга тиеш беренче булып. Икенчедән элементарный капка төбендә җил белән дә китереп шуп килергән маршрут шуп ятса, үзегезгә дә бик ямьсез күренеш инде килгән кунакларга да ямьсез күренеш. 104 глава порядок уборки поселенческих территорий дип бара инде. Һәм бу подпункт 103.5 периодическое кошение травы при высоте травы более 15 сантиметров на территориях общего пользования, за исключением озелененных территорий, ограниченного пользования и специального назначения, и уборку скошенной травы в течение суток. Прилегающая территория на понятие прилегающая территория общего пользования, которая прилегается к зданию, строению, сооружению, земельному участку, в случае, если такой земельный участок образован и границы, которые определены правилами благоустройства территории муниципального образования. Һәр кеше үзенең битен юган кебек капка алдында чиста тотуын таләп итәбез.